Программасы дәвам итәбез. Шәшү компаниясіне республиканың барлық районнарында қушылды. Барлығы 1,900,000 гектарда игеннәрне шешесі бар. Хәзер төп бурыш язгы кыр эшләрен оешкан төстә тиз үткәрү. Бу көннәрдә Тукай районы басуларында да техника гөрелтүсе тынып тормый. Bu yazda Tokaya şişe hucaligында 4,5 гектар шешесі бар. 90-нчы елларда үз күрсәткечләре белән дан тоткан Ворошиловский совхозы әле дә абруйлы. Сыйфатлы бодай, арпа, кукуруза, күп еллык үләннәр ырыкларын җитәрлек күләмдә әзерләгәннәр. Орлык әзерләгәндә кыркышларга каршы препаратлар, минераль ашырма, башка өстәмәләр кушыла. Дигәрлек көнгә 25 тоннага кадәр. 30 елдан артык эшлим бу хозяйствода. Хозяйство безнең бик әйбәт, мактарлык инде, мактанырлык инде. Довольныйбыз инде без. Киләчәктә дә монда совхозда эшлисебез килә. Хәзер безнең безнең предпенсионный возраст, конечно, шаллыга барып эшлисе килми. Безнең совхозны бер кемгә дә бирәсебез дә килми. Үзебезнең совхозда эшлисебез килә инде. Шәшү бара. Бөртекләрнең төп уңышы малларны ашатуга китә. Хуҗалыкта алар 1000 ярым. Шуларның 600 савым сыеры. Көнгә 8 тоннага якын сөт сагалар. Аны күрше Алабугага илтәләр. Анда сөттән балалар ашамлыкларда җиштирәләр. Кышкычырны мен әйтелдем нормально үткәрдек, потому что тиешле азык запасы безнең әзерләнде. Сочный кормалар, концентраторлар белән и печән запасы белән гесекендә дә итерлек. Әйбәт узды, потому что малларны самый главный продукцияны югалтмадык. И аннан соң бузавалуны булдыра караганда 60 башка күбрәк алдык на Зимовку. Янәшәдәге абзарда яшьтәрекләр өчен барлык шартларда тудырылган. Биредә 200 якын бозау үстерәләр, балансланган рацион каралган. Хуҗалыкта яшелчә культуралары өчен плантацияләр, шулай ук уңышлы саклау өчен махсус складлар да бар. Иш сугару системасы эшли. Авыл хуҗалыгы берләшмәсендә 130 кеше бар. Аларның күбесе өчен коттеджлар төзелгән. Аларны милек итеп рәсмиләштерә алалар. Килешү буенча биредә 15 ел эшләр. Бүгенге көндә безнең хозяйствоны без хәзер язгы кирешләр алып барабыз. Кышларны исән-сау матур итеп кышладык. Малларыбыз барсы да поголовьены киметмәдек. Барса сөтләребез әйбәт, барсы да кормаларыбыз җитәрлек. Бүгенге көндә уже без язгы кирешләрен башлап җибәргәнгә уже берничә көн үтте. Язгы тарма эшләр уже бетте. Капат көрүмкалар бетте барса да, алар бетелек барсында хәзер чәчү башлап җибәрде. Бүгенге көндә арпа чәчәбез, арпа чәчүгә керештек. Солы чәчә башлабыз, и бодай культураны, и кормовый культураны башлана инде. Игенчеләр эшенә Көнбатышның икътисади санкцияләре берничек йогынты ясамаган. Алар киләчәккә ышана. Игенчеләр шәшүне май бәрәннәреннән соң тәмамларга исәпли. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тукай районы.